Язмышлар ярында. Хәерле кич, күңел радиосын тыңлаучылар. Эфирда язмышлар ярында тапшыруы, студияда мин, Лилия Закирова. Тапшыруның бу чыгарылышында 8 март бәйрәме уңайыннан хатын-кыз бәхете нәрсә ул дигән темага сөйләшергә булдык. Ират һәм хатын-кыз. Без бердәй, без тигез дияргә яратсак та, чын барлык башкачарак сөйли. Мәгълүм булганча Аллаһ иң элек иратны булдырган. Аннан соң гына аның кабыргасыннан хатын-кызны бар иткән диләр безгә. Элек-электән гаиләдә ир бала туу зур шатлык саналган. Чөнки ул нәсел дәвамчысы, ул варис. Һәм ир бала тууга гаиләгә җир биләмәсе бирелгән. Халкыбызның теленә генә керсәк тә, хатын-кызның чәч озын акылы кыска, яки инде килен кеше, ким кеше һәм башка әйтемнәр генә дә аңа булган мөнәсәбәтне ассызыклый шикелле. Әйе, хатын-кыз, бирәктә татар хатын-кызы, килен булып үз фикерен әйтү генә түгел, тел яшәргә мәҗбүр булган хәтта. Сугыш чорларында хатын-кыз нәзик җилкәсендә ирләр тарта алмаганны зур сабырлык белән башкарган. Йорт мәшәкатьләре, бала тәрбияләү, ирне хөрмәтләү, кыскасы, гаиләнең иминлеге аңа йөкләнгән булган. Бүген дә әлеге кичкенә дәүләт гаиләнең татулыгын, иминлеген нәкъ хатын-кыз булдырырга тиеш. Гаилә учагын ул сакларга тиеш дигән фикер яшәп килә. Әлбәттә, бу өстен генә күзәтү һәм санап чыгу булды. Инде айсбергның калган зуррак өлеше ул һәр хатын-кызның күңелендәдер. Анда ниләр булганын ул үзе генә белә. Шулай итеп, тарихтан ук күренгәнчә, тигезлек дигән төшенчә куш тырнаклар эчендә генә яши кебек. Ярый. Без бүген инде тигезлек дауламыйбыз. Аның артыннан куып хатын-кыз ирләр генә башкара алырлык авыр хезмәтне үзенең өстенә алып куйганлыгын сизми дә калды. Шулай да хатын-кыз бәхте нәрсәдә соң? Кичә ничек булганда, бүген ничек? Шул турда фикерләрегезне туплый торыгыз, инде без килгән хатны ачык. Тапшырылмаган хатлар. Хатын-кызның бәхете ирдән диядән мәрхүм. Мин бу сүзләрне бик яшыйланам. Ни өчен әни бөтен үзенең бәхетсезлеген ирдән генә күрде икән соң? Аның тормыш юлын уйлыйм да, тәннәрем чимертеп куя. Мин ул кичергәннәрнең оннан бер өлешендә кичерә алмаган булыр идем мөгаен. Ул түзгән, яшәгән түгел, көн күргән. Әнием яшь бала чакта ук, чак кына үлемнән калган. Урак урганда күләгәгә куелган сабыйны бүре алып чаба. Бәхетеннән төрелгән чүпрәге сүтелеп бала төшеп кала. Һәм хатын-кызларның кычкырышканнадыр мөгаен бүре туктап тормый, баланы калдырып кача. 15 яшендә ятим калган кызны абыйсы күз атып йөргән егетеннән айырып, күрше авылдагы аннан күпкә өлкәнрәк булган бай кешегә кияүгә биреп җибәрә. Мин анда хезмәтче генә булдым шул ди әйдәни. Башта кайнана туйганчы мыскыл итте. Ул үлгәч инде ирем бөтенләй бәйдән чыкканды. Мунчалар яктыра, ашарга әзерләтә дә, шунда башка хатын-кызлар белән кәеф сафа кыра торган иде. Сәүдәдә эшләгән ират байлыгын кая куярга белмәсә дә, яшь хатынга кеше арасына киеп чыгарлык кием алырга да соран була. Беренче балалары үле туа. Һәм икенче баласы туып 5 ай гына яши ала. Язмыш кабатлана диярсең. Баласын тартып ялгызы гына кыргашка барган әни арбаны агач төбенә куйган була. Белмәгәндер инде. Яшен беренчеләрдән булып агачны сукканлыгын. Көчле давыл һәм яшен башлангач, бала янына йөгереп килгәндә, күз алдында арбадагы 5 айлык сабыйны яшен сугып, кара күмергә әйләндерә.
18 яшы тулар-тулмас bir ялгызы калган әлеге хатын баланың калган гәүдәсен, күмерләнгән гәүдәне тотып, шашынгандай шәшен башын туздырып өенә кайтып керүгә, ире баланы үтерүдә гаепләп аны эт итеп кыйнап ташлый һәм базгата. Әни янда 2 көнгә якын ята. Һәм менә шуннан соң ул шатанлап та кала. Бераз тернәкләнгәч, өстендә булган бер кат күлмәге белән генә елганы йөзеп чыгып, ул авылдан, иреннән качып китә. Язмыш аны Чиләбе якларына алып килә. Шунда ул безнең әтиебез белән таныша да инде. Һәм аның авылына кайтып төпләнәләр. Ул вакытта аңа 24 яшь тулган була инде. 24 яшьлегәне яшьтәшләреннән күпкә өлкән күренә. Чөнки әле аңа беренче иреннән киткәч 1 елга якын төрмәдә утырып чыгарга туры килә. Монысы инде бөтенләй башка тема. Анда ул русча белмәгәне һәм гаепле түгел икәнлеген аңлата алмаганы өчен кенәләгә. Түздем ди ул. Ирем мине аннан эзләп таба алмаячагына ышандым һәм шуның белән үземне тынычландырдым ди әйдәни. Әтинең дә холкы яхшылардан булмады шул. Гаиләдә без 5 бала үстек. Мин 4-нчесе. Һәм үземне белә белгәннән бирле әнигә әтинең йомшак сүз әйткәнен хәтерләмим. Һәм әнинең аңа каршы әйткәнен дә хәтерләмим. Әйтерсең лә корып катып калган бер агач кебек иде әни. Хиссез агач кебек яшәде. Кая барсалар да әтинең үз башын карарга тырышты. Ә үзенең кешелеккә бер пәлтәсе, бер шәле һәм бер күлмәге генә булыр иде. Ул аны еллар буе, күп еллар буе киде. Хәтта мин үсеп җитеп, мәҗбүри яңаларын сатып алып биргәч тә, "Эй кызым, нигә әле акчаларыңны туздырасың? Әнә бит тегеләр дә тишелмәгән, кияргә ярар иде" диде. Үзенең эчке мескенлеге, терәге туганнары булмау мөгаен аны шушындый хәлгә әйләндергәндер. Ә менә 5нче бала дөньяга килгәч, әнигә бөтенләй дә көн калмады. Чөнки бала минеке түгел диеп, көн-төн таладан әти. Беренче ире әнине эзләп тапып, хат язган. Килеп бәхиллегеңне генә биреп кит. Тынычлап үләрмен ичмәсә дигән. Чөнки ул бәхетсезлеккә торган һәм урын өстенә калган икән. Әни озак-озак уйлап йөргәннән соң әтидән рөхсәт алып, шунда ел тотты. Аланнан бик нык гафу үтенгән, байтак кына акча, яхшы киемнәр дә биреп җибәргән. Әни кайту белән әлбәттә әти бу киемнәрне ишек алды уртасына алып чыгып ут төртеп яндырды. Өйдә кара тавыш купты. Һәм 5нче бала тугач, әнинең күзен дә ачырмады. Теге иреңә барып, балага узып кайттың дип талады. Югыйсә ул ират улы яшьтә. Ул инде бер хәрәкәтсез урын өстендә калган карт иде. Әнидән соң озак та тормышы гүриясе дә булган. Төпчегенебезне шул кадәр какты әти. Мин бала күңеле белән булса да тоя идем моны. Ашатмады, кыйнады. Хәтта тирис түккәндә ат арбасына утыртып алып барып, йөге белән бергә баланы да бушаткан. Гомер бетмәгән булгандыр инде. Судан кайтучы әбиләр күреп алып коткарып калдылар үзен. Әни хиссез булды дисәм дә, эчтән генә янгандыр мескен. Һәм менә шуның дәлиле булып, шуның нәтиҗәсе булып, 42 яшендә ярты ягын парализ сугып, аның йөзе чалшайды. Авызы, күзе куркыныч хәлгә килде. Хәтта кеше белән өстәл артында утырып та ашый алмый торган иде мәрхүм. Ул елларда үзегез беләсез, сугыштан соңгы еллар. Хатын кыз сәламәт булганда иратка бик кирәкми иде әле. Чөнки иратлар аз. Әти дә зактырмады. Авылга күченеп кайткан бер гаиләгә, безнең каршы йортта гына яшәүче гаиләгә йортка барып керде. Әни 5 бала белән торып калды. Теге гаиләдә әби, әни һәм кыз яшиләр иде. Әти янда күчкәч аларның тагын да бер кызлары туды. Барысын да язып тормыйм. Бары бер генә нәрсә күз алдымда.
Әти белән яшь хатынның бергә атка утырып, елмаешып эшкә чыгып киткәннәрен тәрәз аша күзәткән әнинең кыяфәте истән чыкмый. Шалшайган авызын кыймылтатып, зур итеп ачылып калган сул күзеннән эре-эре яшьләр тамганын, калтыранган гәүдәсен оныта алмыйм мин аның. Бу беренче күренеш истә сакланган. Моны инде әлбәттә безнең олы абыйларда, олы абыйларыбыз да ур кичерде. Һәм зур абыебыз үч итеп, әти яшәгән йортка кереп башта тавыш чыгара, аннары инде өйләренә үттертә. Сүндереп калалар, өй янмый әлбәттә. Ләкин шул кызудан чыккан абый асылны бүлде. Әнине бәхетсезлек гүя сагалап йөрде диярсең. Аның язмышына бәхетсез булды дип язылган диярсең. Ничәдер еллар үткәч, апа белән абый икесе бергә юл һәлакәтендә һәлак булдылар. Шулай итеп, әни беренче иреннән 2 баласын, икенче иреннән 3 баласын җир кыенына яңдырды. Энем белән мин әнине тәрбияләдек, Аллага шөкер. Мин шәһәргә чыгып китеп, яшәргә урын табуга ук аны үземнең яныма алдым. Ул карышмады. Бу бәхетсез нигезгә бүтән аягымны татлап, кирмәячәкмен дип чыгып китте өйдән. Еллар үтте. Әти яман шештән үлеп китте. Хатыны караваты янына килмәгән диләр. Шире ягар дип курыккан дип сөйлиләр иде. Шушы сүзләрне ишеткәч, әни, "Эй, мискенкәем, тилмерепләр яткандыр инде" дип аны жәлләп елады. Менә сиңа хатын-кыз күңеле. Әллә җүләрме син, әни? Шундый мискин булганың өчен дә бер рәхәт күрмичә яшәдең син дип ачуландың үзен. Эй, кызым, күрәчәкне күрмәй гүргә кереп булмый дия иде ул. 80 яшенә кадәр яшәде. Бик яхшы тәрбияләдек энем белән. Даваларга тырыштык. Йөзе әлбәттә рәтләнеп бетмәсә дә, ул бераз җайланды. Мине булачак ирем белән дә әни таныштырды. Гел уйламаган, игътибарда итмәгән күрше егет иде ул. Кызым, хатын-кызның бәхете тулысынча ирдән тора. Бу кеше сине бәхетле итәчәк. Чык аңа кияүгә, үкенмәссең диде ул. Хатын-кызның бәхете ирдән ул. Гаиләң тыныч булса, балалар үзләреннән үзләре тәрбияле булачаклар дип акыл бирде. Сүзләре хак булды. Күзем тимәсен, мин бик тә бәхетле гомер кичердем. Ирем бүгенге көндә дә зур хөрмәт белән карый үземә. Аурап, урын өстендә зак яттым. Хатын-кыз органнарын алдырдым. Яшь бала тәрбияләгән кебек карап аякка бастырды. Уйлап куям. Әгәр аның урынында минем әти булса, син хәзер хатын-кыз түгел инде дип өстемнән атлап чыгып киткән булыр иде. Әйтерсең лә мин хатын-кыз бәхетенең әнигә дигән өлешендә үзем алганмын. Шөкер, әнием бәхиллеген биреп үлде. Балаларым да әбиләрен җанатып, изге җан итеп күреп үстеләр. Хәтта 5нче класста укыганда улым сочинение язган вакытта дөньяда иң чибәр хатын-кыз ул минем дәвәнием дип язган. Электә чибәрлек белән аерылып тормаган шатан, параличтан соң бөтенләй дә ярты ягы ямсызланып калган әни иде ул. Бу сүзләрне ишеткәч, гомеремдә ираттан син чибәр дигән җылы сүзне ишетмәгән кеше бик зак елады. Бу минем исемдә калган икенче күренеш. Беренчесендә гарипләнгән хатын-кыз ирнең башка бер хатын-кыз белән матур гына яшәвен күреп, гәрләнеп еласа, бу ел ул горурлык хисе белән бәхет яшьләрен түкте. Менә шундый язмыш. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бу тапшырудан әнинең рухы сөенсен. Урыны җәннәттә булуына ышанам. Лилия сеңлем, язмышлар ярында тапшыруы зур тәрбия көченә ия. Без аны аныкларыбыз белән бергә тыңлыйбыз, гыйбрәт алабыз. Эшегез уңышлы булсын, хатын-кыз бәхете телим сезгә, дип төгәлли үзенең хатын Гаян апа. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, инде сүз башына киреләнеп кайтык. Хатын-кыз бәхете нәрсәдә дигән темага фикер алышырбыз. Бу элеккеге шөр кешесе язмышы хакында иде хатта. Хәзерге хатын-кыз үзен болай кыерсыта алмый инде. Ул үзен кыерсытырга юл куймый. Демәк, тигезлек алу үзсез югалмаган. Без үз-үзебезне яклый алабыз.
Кой вакыт әлбәттә арттырыбрак та җибәрәбездер. Ансы хакында инде бүтән тапшыруда сөйләшербез. Шулай да сез нәрсә диярсез? Хатын-кыз бәхете нәрсәдә? Язмыштан узмыш бармы? Әдәм баласы гомер буе эзләп тә җавап таба алмаган сорау бу. Язмыштан шуннан да узып булмый икән. Күпме хата ясалган. Ялгыш артыннан ялгыш. Ялгыш артыннан ялгыш. Язмышыбыз ялгышлардан тормасын. Күңел радиосы үзенең тыңлаучыларын язмышлар ярында көтә. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, язмышлар ярында тапшыруы күңел дулкыннарында. Инде ул атнаның теләсә кайсы көнендә эфирга чыгарга мөмкин, ләкин вакыты шушы 22 сәгать 15 минут. Тапшыру чыгар алдыннан 3 көн алдан без аны белдерүләрдә яңгыратабыз. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз, чөнки инде күпләр шалтыратып язмышлар ярында тапшыруның кайчан чыкканлыгын өчен әйтмисез диючеләр дә бар. Аның билгеле бер көне юк. Шуңа күрә әйтелми. Ә инде кемнәр тыңлый алмыйча калган? Тапшыруларны хәзер тыңлап карау мөмкинлеге бар. Моның өчен Күңел радиосының рәсми сайтына керергә, шунда тапшырулар, язмышлар ярында тапшыруын табырга һәм
Инде даталавында күрсәтелгән, датасы буенча тыңлап карау мөмкинлеге бар. Анда мөмкинлекне булдырдык. Хәзер бүгенге тапшыруга әйләнеп кайтабыз. Хатын-кыз бәхете нәрсәдә? Кичә һәм бүген. Менә шулай дип куйыйк әле сорауны. Инде үткән чиркешләр хатын-кызның бәхете ирдән дигәннәр менә бу хат автор шулай ди. Сез килешәсезме? Зөлфәт Хаким кеше мискинлекне яратмый. Шуңа мискинлеккә каршы көрәш игълан итә һәм үзе дә сизмәстән мискинлекне үтерәм дип андыйларны кыерсыта, изә дигән. Сезнеңчә, хатын-кыз изелә кыйнала икән, моңа аның ичке мискинлеге гаеплеме әллә инде физик көчсезлегеме? Тагын бер сорау. Һәм татар хатын-кызы ник шул хатлы кыерсытылган икән? Бер язучы булай дигән хәтта. Изелгән милләтнең изелгән ирләреннән изелүче ул татар хатын-кызы дигән. Гомумән бәхетлеләр, үзләрен бәхетсез дип санаучылар. Шалтыратыгыз, хатын-кызның бәхетен сез нәрсәдә күрәсез? 54-89-21 телефоныбыз, элемтәгә керүче бар инде, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле кичләр. Шулай булсын. Барыгызга якынлашып сөенче бәйрәм белән тәбрик итәм. Барыгызга да исәнлек, саулык, тазалык, гаилә бәхете телим. Менә без дәфтер алдык та икегә бүлеп куйдык. Бер ягына бәхетлеләр, бер ягына мин инде язмыштан канәгать түгел диючеләрне теркәп барабыз. Сез кайсына керәсез? Мин бик канәгать язмышымнан. Мин бүгенге көндә бик бәхетле ишетлем үземне. Беренчедән мин исән сау, Аллага шөкер. Әйе. Менә мин беренче урынга куярым, иң беренче бәхетнең башы сәламәтлек дип. Әйе. Икенче урынга куярым мин тәүфиклы балалар үстерүне. Балалар кайгысы бирмәсен Ходай Тәгалә кәйм. Өченче урынга куярым мин ирдән уңган. Демәк, ират ирдән ул өченче урынга кала. Менә өченче урынга куям әле мин аны. Әйе. Ярар. Менә шундыйрак фикердә мин. Ага. Менә үткән чорда инде әлбәттә хатын-кыз башкачарак булган, башкачарак тәрбия алган. Бүгенге көндә хатын-кызның бәхете эштә диючеләр дә бар. Ниндидер уңышларга ирешә диючеләр дә бар. Сез моңа ничек карыйсыз? Монда инде көчле рухлы хатын-кызлар Электә булган бит. Электә булган һәм хәзер алар күбрәк. Миңа шулай сезин. Димәк, 4нче урында эш булып кала әле бит. Әйе, 4нче урында эштән бәхетле булу әле 4нче урында калсын, әйе. 4нче урында калсын. Ярар алыйса, матурлык. Матурлык инде ул туйда гына кирәк диләр бит. Ярар инде көн саен бизәнәбез бит, үзебезчә матур буласы килә. Инде теге матурлык ул исән сау булган кеше. Бу шул графага керә бит. Әйе. Чибәрлек, матурлык ул сәламәтлек белән күрсәтелә сезнеңчә. Ярый. Бәхетегез тулы килеш саклансын. Амин, шулай булсын. Бәйрәм белән сезне. Рәхмәт бик зур. Саулашабыз. Тагын инде фикерләр бар, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз. Кемнәр үзләренең тормышларыннан канәгать һәм кемнәр канәгать түгел? Менә без бирдек берничә сорау. Ни өчен татар хатын-кызы шул хатлы кыерсытылган? Менә бу хатын-кыз кыйнала икән, моңа аның ичке мискинлеге гаеплеме, әллә физик көчсезлегеме дидек. Фикерләрегезне ишетәсебез килә. Алло. Алло, исәнмесез? Исәнмесез. Тыңлыйбыз сезне. Сезне кайсы якка куярга? Бәхетлемесез? Юк, мин бик бәхетле түгел. Уртасында бит. Әйе. Аңлашылды. Нәрсә булды сезнең белән? 22 торганнан соң иптәшемне аштык. Аерылыштыгыз. Әйе. Менә шуңа ир бәхете булмагач, мин үземне бәхетле дип уйламыйм. Самый главный ир белән бәхетле тору. Димәк, нәрсә юк шул кирәк. Адәм баласына, димәк, хатын-кызның бәхете ирдән дисез, беренче урынга куясыз. Ирдән. Куям, ирем әйбәт булса, балаларга да барса яхшы була, семьяда бар да яхшы булса, балалар да бәхетле була. Менә шушы сорау хатын-кыз ни өчен кыйнала? Моңа ул аның ичке мискинлеге гаеплеме, әллә юкмы? Мин уйлыйм, ичке мискинлеге гаепле. Сезгә кул күтәргәннәре бармы? Әйе. Сез гаепле димәк. Слабый, потому что ты внутренний көчсезлекне или иргә буйсынып яшәүме ул. Без бит инде все равно татар хатын-кызлары бит ирләрне хөрмәт итеп яшәргә тиеш, аларга каршы килү безнең өчен гөнаһлысын инде ул. Димәк, сезнең өчен иң зур бәхет бу ирдән уңу. Икенче урынга кайсын куябыз? Ничек дисез, семья ир белән ни булса, балалар да бәхетле була дип уйлыйм. Самый главный мен өчен хәзер балалар, хәзерге моментта мен өчен иң зур бәхет балаларым.
Аңлашылды. Әйсен болу инде барсада. Эш, хезмәт урыны, нидер дәрәҗәләргә ирешү? Юк, олар второй планда. Самое главное семьяда, чтобы бар яхшы булсын. Аңлашылды. Менә безнең инде хатыннар яши. Беренче урында иратлар. Беренче урында ир. Гаилә тыныч булсын. Һәм калганнары инде үзеннән-үзе хәл ителә дигән фикердә тыңлаучыбыз. Тыңлыйбыз сезне. Исәннәрмесез? Bu ikinci hanımның fikri белән килешмим. Беренче hanımның fikri дөрес. Дөрес дисез. Сез бәхетлеме? Тәнең таза булса, җаның тыныч булса, бу дөньяда иң зур бәхет шул. Борчуң булмаса, сәламәт булсаң. Мин күпме семьяларны беләм, ир белән хатын яшиләр, бәхетсез яшиләр. Демәк, тынычлык, җан тынычлыгы. Яшәү бәхет дигән сүз түгел. Беренче ханым бик дөрес сөйләде. Мин белән 100% килешәм. Демәк, күңел тынычлыгы шулай ук бу Тәнең бәхеткә таза керә. булса, җаныңда борчу булмаса, иң зур бәхет дөньяда шул. Аңласыннар иде хатыннар. Ничек сез үзегезне кайсы якка кертәсез? Мин үземне мин җаныма ни кирәк дөньяда бөтен нәрсәгә менә Ирештегез. Ирештемәйме? Әйе. Алла бирсә. Әле ирешәчәксез. Ирештәчәк без Менә Алла шулай. бирсә. Ышанычлы Мин яшибез. 65 яшь, мин һаман эшлим әле Аллага шөкер. Ого. Менә миннән яшьләр әле постельдә яталар, ирләр, ирдә чирләп ята, хатында. Ул бәхетме? Әлбәттә. Менә иң зур бәхет тәнең таза, җаның тыныч булса. Менә шуннан да зур. Иртә була инде бит. Ирләр дөнья тулган. Рәхмәт. Рәхмәт фикерегезгә. Тагын инде фикерләр бар. Аралашабыз. Хатын-кызлар үзләренең бәхетен шунда күрә. Инде иратларда шалтыратсыннар иде. Ни өчен алар хатын-кызга кул күтәрә икән? Монда кем гаепле шул мәгънәсендә? Исәнмесез? Хәерле кичләр. Хәерле кичләр булсын. Менә тыңладым да әле икенче ханымның сөйләү белән мин дә килешмим. Чөнки ул бәхет кайсы яктан килеп карыйсың бит. Менә мин үземне бәхетсез хатын-кыз дип әйтмәс идем. Дөньяда улы кайгы кичергән булсак та, без улыбызны җирләдек. Ул инде иң зур. Әйе, ул иң олы кайгы. Әмма ләкин мин үземне бәхетсез дип әйтмим. Чөнки бүгенге көндә минем 4 саным түгел. Минем аныкларым бар. Киявым әйбәт, кызым әйбәт. Шуңа күрә икенче ханымның әйткәне белән килешмим. Иң беренче саулык, сәламәтлек дим мин. Аннарысын күңел тынычлыгы, җан тынычлыгы. Туганнарың булу, яраткан эшең булу. Яратмасаң да, эшнең нинди булсаң да, һәрбер эштән дә тәм табып эшли белергә кирәк. Үзеңне хәрәкәтләндерергә кирәк. Пенсиядагы кешеләргә дә көтеп кенә утырырга ярамый, хәрәкәтләнергә кирәк. Татар халкы нәрсә ди? Хәрәкәттә бәрәкәт ди. Аннарысын дөньядан, тормыштан һәрбер көннән тәм табырга кирәк. Ем табырга кирәк. Үзеңә позитив табып, шуның белән күңелеңне күтәрергә кирәк. Чөнки бүгенге көндә кемдер дингә кирип китә. Элек ул кыелган әйбер иде. Кемдер икенче нәрсәдән җыр бию белән нәрсәгә күңеле тартыла, шуңа кирип китә. Ирем юк дип кенә ир белән дә бик бәхетсез яшәүчеләр бар. Балаларыннан кайгы хәсрәт күрүчеләр, бәла казалар күрүчеләр бар. Әмма ләкин үзләре сәламәт булсалар, алар да сабыр итәләр. Аннарысын бит илгилектән килгән татар халкына сыналган әйтемнәр, мир бетмәсә ир бетмәс диләр. Аннарысын менә инде хәтерлешемнән чыгып китеп торалар. Аннарысын җан тынычлыгына ни җитәл диләр. Ир белән дә бит үзеңне ялгыз итеп хис итәргә була. Бүгенге көндә дә татар хатыннарының шундыйларын белән ирләреннән кыен күреп тә балаларының бәхетенә сөйенеп яшиләр. Әгәр дә инде балаларың булып, аныкларың да була икән, мин бәхетсез дип әйтергә минем тел әйләнмәс иде. Тел әйләнмәс иде. Әйе. Менә статистика буенча да татар хатын-кызлар менә шулай ничектер кыерсытылып яшәргә мәҗбүр булган әлегелектән, әлбәттә бүгенге хатын-кыз башка. Шулай да менә ни өчен татар хатын-кызларының өлешенә шундый көмеш тиде икән? Мин аны элекке вакыттан менә шул теге ир баланы кешегә санап, кыз баланы кешегә санамыйча, җирдә бирелмәгән шуннан ничектер канга сеңеп калгандыр. Әйе, ул буыннан буынга күчеп килеп үзенең эшен эшли ул барыбер да, аның ише әйберләр. Аннарысын тел яшерүләр дә,
Ул вакытта да булган. Хәзердә каршы әйтмиләр. Менә мин үзем 50 яшьтән үткәнче әниләргә, әтиләргә каршы сүз әйтергә авызымны ача алмый идем. Безнең хәзер оныкларда үзләренең Хокукларын әйтәләр бит. Хокукларын яклап, каршы сүз әйтергә бик уйлап тормыйлар. Шуңа күрә аннарысын ир әгәр дә хатынга кул күтәрә икән, аның нинди дә булса яшь вакыттан килгән нинди дә булса бер җитеп җитмәгән, я ул үзе ул хатын кыз үскәндә яратылып бетмичә үзен кимсетеп үсеп ире каршысында да шулай итеп, я инде ул ирен үзеннән өстенрәк куеп үзен кимсетергә юл куйган. Кул күтәртергә ярамый, бер тапкыр кул күтәргән икән, аңа 3-нчесе, 4-нчесе, 10-нчысында күтәрергә, тотып ярырга да күп сорап тормый ул ират. Бер тапкыр сукканында ул әгәр дә сиңа күтәреп берәр нәрсә әйткән икән, яшь вакытта әле әңгерә вакытта, өйләнешкәч тә кул күтәрә башласа, ул да шулай дәвам итә. Ул сиңа бер әйбер белән әйткән, син икенчесе белән алып җибәрергә кирәк, бәлки әйтергә кирәк, катыгына иттереп, чөнки хәзердә законнар бар, хәзердә үзен кыерсытып яшәүчеләр дә бар, андыйларны да беләбез. Шулай. Шунда бүгенге көн хатын кызына яшәү җиңелрәк микән әллә инде үткән чордагымы? Әйтмәс идем мин бүгенгесенә җиңел дип. Элек тә бик җиңел яшәгәннәр булган. Ул вакытта ни әйтсәгез дә, сугыштан соңгы елларда да, сугышка кадәрге елларда да бик кыен яшәгәннәр. Татар, менә безнең Татарстанда булганны, безнең әти-әниләр Чиләбе якларына чыгып кайталар иде. Туганнары шунда иде, кайчандыр раскулачиваться итеп киткәннәр. Шуннан барып кием салым, савыт сабаны безнең Татарстанда әйбер ала алмаган әйберләрне шул яктан алып кайталар иде. Безнең мин белән бала вакытта безнең тавык ояларыннан йомырка санап, бозауларын алып чыгып китеп, һәрбер нәрсәгә күпләп налог салып, балаларга ни яшатырга белмәсәләр дә, 6-шар, 7-шәр иңәз дигәндә 4-5-шәр баласы бар семьяда. Хәзер хатын кызның эше җиңеләйсә дә, алар зорланудан узмыйлар. Чөнки аларга элек бит әле кул белән басканнар, итеген кул белән тиккәннәр, ясаганнар, киемен сукканнар, нәрсә эшләгән бөтен нәрсә. Хәзер бит бөтен әйбер әзер. Алай да хатын кыз риза түгел, ират та риза түгел. Шуңа күрә мин әйтерим, хатын кызның бәхете ирдән генә түгел, ирнең дә бәхете хатыннан. Шулай. Чөнки хатын кызның да төрлесе бар. Шундый шәп кенә егетләрне чүпрәккә әйләндереп юкка чыгаралар да, өйләреннән куып чыгаралар. Андыйлар да бар. Рәхмәт матур фикерләрегез өчен, матур итеп йомгакладыгыз. Чыннан да инде фикерләр шушы тирәдән еракка китмәстер мөгаен. Бәхетлеләр, бәхетсезләр, үзен бәхетлегә санаучылар һәм вакытлыча бәхетсез булдым диючеләр, чөнки тормыш юлы ак һәм кара ул чиратлашып бара дибез, төрлесен күрергә мөмкин, әлбәттә һәр кешенең үз фикере. Ләкин күпчелек менә шушы исәнлек, саулык, балалар бәхете, ирдән уңу, эштәге уңышлар, җан тынычлыгы бәхет диделәр. Моны хатын кызлар әйтте үзләре, аларны без бәйрәм белән тәбрик итәбез һәм чын мәгънәсендә үзләрен теләсә, шу санап үтелгәннәрнең барысы да тормыш юлларында булсын иде. Ямсыз хатын кыз булмый дигән акыл иясе. Бара яратылмаучы, ирләрнең игътибарыннан мәхрүм калган хатын кызлар гына була ди ул. Чыннан да үзенә игътибар тойса, ул инде кара халатын салыр да, шишмә буена киянтә чиләк асып түгел, су шилтерәгәнен иркенләп тыңларга, уйланырга, эштән генә җыр көйләп утырырга килгән булыр иде электә. Егетләр, бәйрәм көннәрдә генә түгел, булдырылган кадәр игътибар күрсәтегез сөекләрегезгә. Ул җир йөзеннән көннән-көн җир йөзен бизәп, сезгә җавап йөзеннән көннән-көн чибәрләнер һәм чәчәк атыр. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, инде язмышлар ярында тапшыруның бу чыгарылышы төгәлләнде. Сездән хатлар көтеп калабыз, яки безгә шалтыратып та кызыклы, гыйбрәтле язмышларыгызны бәян итә аласыз.